Hayırlı muhterem televizyon караучылар. Бүгін атнаның ең матур, ең изге көнендә сезнең белән эфирдә мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Гаилә ул җәмгыятьнең кичәйтелгән модели, кешелек җәмгыятенең иминлеге нәкъ менә гаиләнең бөтенлегеннән тора дигән бер акыл иясе. Безнең Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшләгән «Шәй яны, гаилә җаны» тапшыруыбыз да гаиләләр турында. Без бүген сезгә аның чираттагысын тәкъдим итәбез. Каләмнән әүвәл сәлам дигән илгәрләребез. Без дә башта сезнең белән хөрмәтле тамашачылар исәнләшик. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без сезне бүген Айсылу Лиран һәм аның тату гаиләсе белән таныштырырбыз. Исәннәрмесез? Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллага шөкер, рәхмәт. Шәй яны, татар җаны дип әйткән илгәрләребез. Менә без дә бүген шәй өстәле артында очраштык, тикмәгә генә түгел. Әйдәгез башта сезнең белән танышып китик әле. Шулай бит, Айсылу, һәрберегездә үзенчәлекле бер исем, татар исемнәре. Синдә, Айсылу, һәм балаларда да. Әйдә һәрберсе белән танышып чыгыйк әле башта. Янәшәмдә инде менә Ишкенә кызыбыз Сәйдә безнең әтием. Исемнәре күп. Бу чиракта Ләбиб Лирон дип белә инде безне әтиебезнең күпчелек. Әле антан башка исемнәр дә бар билгеле булганча. Улыбыз Нурихан, әнием Фидания, минем сеңлем Ләйлә һәм инде өлкән кызыбыз менә Фәридә. Телгалиме Гомәр Саттар Муллиле исем ул нәсел байрагы дигән. Килешәсездер, шулай бит. Шуннан да һәрбер исеме яңгырашлы да булсын, татарча да булсын, мәгънәсе дә матур булсын дип һәрберсенә менә шулай бик уйлый, бик яратып һәрберсен сайладык исемнәрне. Иң мөһиме кабатланмасыннар, чөнки бик кабатлана башлар бит инде. Шул сәбәпле аннары исем белән түгел, фамилиясе белән дә шу башлана бит инде. Фамилия дигәннән шуны искә төшерәсем килә. Лирон һәм синең тормыш иптәшең Ленар. Ленар белән Лирон да туры килгән бит. Бүген менә кызганычка каршы Ленар безнең хәлдә юк. Юл эштә, инде шуннан да теге ни кебек хәрефләр уйнавы кебек. Тәрбия дибез, милли тәрбия дибез, менә ул гаиләдән башлана дип истәп куялар инде күбесе. Гаиләдән башлана дип әйтү бер, аны башлау ничек соң ул? Менә ничек башладыгыз? 3 бала, аларны барсында милли тәрбиядә үстерергә кирәк. Беренчедән шул исемнән башына инде ул дип уйлыйм мин. Аның беренче адымы исем сайлау. Дөрес итеп татарча исем сайлый белү, ул инде милли тәрбиягә бер адым ясадым дигән сүз. Шуннан соң инде тел генә түгел анда татарча җырлар да керә безнең мәдәният, безнең мирасыбыз зур бит инде. Барысында әкрен генә сеңдерү балага шулай бит күрсәтә белү. Кичкенәдә менә без Курчак театрларына да, башка төрле спектакльләр карарга да бардык балалар белән. Татарча спектакльләр турында сүз бара инде, куелышлар. Җырлар тыңлау, өйрәнү, бергә җырлау инде. Мин үзем дә кичкенәдән җырлап үскәнгә күрә, балаларны инде үзем белгән берничә җыр булсын ул, барыбер шулай җырлый үстерәсең аларны. Шулай дип тә мәхәббәт тәрбияләнә бит инде, милли тәрбия бирелә дип әйтәсем килә. Тагын инде үсә төшкәчрәк балалар бакчасына бирү, менә балалар бакчасын сайлау. Янәшәдә генә бирәм дип тә котылырга була бу мәсьәләдән, инде уйларга була. Тукта, бу бакчада татарча тәрбия бирәләрме икән дигән сорауны биреп инде, булмаса, якын тирәдә яисә ерактарак булган башка балалар бакчасын карый башлыйсың инде. Аннары инде татар мәктәбен, яисә инде татар мәктәбе булмаса татар классына бирү, телне дөрес сайлау укырга биргәндә баланы. Һәм аның белән генә шикләнмичә, әле мәктәптән тыш вакыт уздыру турында да уйлыйбыз бит инде.
татар мөхите булган, бәлки ниндидер урыннар бардыр, мәйданнар бардыр балалар өчен. Менә шуларны да уйлыйсың. Менә безнең бәхеткә тагын шундый бик матур Апуш балалар, татар балалар театр студиясы ачылды бит инде. Ул шулай ук менә шушы безнең ихтыяҗга җавап буларак бик урынлы, бик кирәкле. Менә безнең инде зур кызыбыз шунда йөри башлады. 1 ел булды менә йөрүенә. Без бик шат, ул үзе дә бик шат. Менә татар мөхите бит инде анда. Менә алайса без инде Фәридәнең үзеннән сорыйк. Миңа Апуш театр студиясенә йөрергә бик ошый. Без анда биебез, җырлыйбыз. Мин хәзер Нурихан белән бабайның шигырен сөйлим. Әтинең киң җилкәсендә алмаш-тилмәш утырдык, энем әйтә. Син әтием, йөри торган урындык. Кыска гына шундый. Леви бабының шундый кыска гына услай итә торган фикерләре бар инде аның. Менә балаларга шундый юнәлеш бирер өчен оныкларга әле бит әле үзеңнең балаларыңны дөрес тәрбиядә үстерергә кирәк. Леви бабай сездән дә күп тора инде. Сүздә юк инде шулай инде без бит инде менә Лейлә дә Айсылу да ул. Мин язучы булгач каягына барсак та язучылар янында алар да кайнашты инде мин ияртеп җир тәдрим иттек. Фидания белән барсак ул концертларда ниләргә дә ярып бардылар инде тамашаларга да. Шуңа күрә татар рухы, татар теле Дагыстан татар рухы сен дип тырышлаптык инде үзебезчә. Һәм менә Аллага шөкер, менә оныкларыбызны да Айсылу менә анда Лейлә дә тырышлар бөтенсе дә менә үзебезнең телдә үзебезчә сөйләшергә өйрәтәләр. Алла бирсә. Бабай белән йөрим мәчетләргә. Безнең менә әти-әниләрнең, әби бабайларның гадәттә дугачылары булырга тиеш, алар үзен дуга көтәләр. Шуңа күрә инде без кайда гына булсак та, мин инде тырышам менә бу ураза бәйрәмнәрендә, Корбан бәйрәмнәрендә инде без әлбәттә Нурихан белән барабыз инде. Ул карый күрә, анда үзе шикелле малайларда килгән балалар да бар, үзе шикелле. Түбәтәйләр килгәннәр чигитеп намаз укыганнарын бетерсен күрә, мин инде аны төрле мәчетләргә алып барам. Анда инде безнең күренекле муллаларыбыз, күренекле шәхесләребез инде фотоларга да төште, алар белән бергә намазларда укыды инде. Аллага шөкер, менә әкрен генә шулай яшәп ятабыз. Милли тәрбия түгел, дини тәрбиядә. Алар бер-берсеннән аерылмый инде. Фидания ханым, менә сез барбер татар теле укытучысы буларак оныкларны тәрбияләүдә зур эш кертәсез инде. Ничегрәк, бәлки сезнең үзегезнең берәр методикагыз бардыр аларны татарча өйрәтүдә дип әйтикме инде. Фиданиягә хәтле мин әйтеп куймам әле. Беренче чиратта менә безнең иң зур күренекле шәхесләребезне кайсын гына алма, күбесен һәр хәлдә. Аларның әби тәрбиясе һәм бабай тәрбиясе. Алар бөтенсендә, алар үзләре дә интервью биргәндә әйтәләр, артистлар арасында да шул хәл. Чөнки әти-әниләр бит гадәттә эштә көне буе, бөтен карау әбиләрдән, бабайлардан. Шуңа күрә мин Фиданиягә әйтәм инде, син буныклар белән бергә булганда бишек җырында җырлар, мәзәкләрдә сөйлә, нәрсә беләсең, белгәннәрен бөтенсен сөйләдем. Әби буларак бик зур миссиядер инде ул дөрестән дә балалар белән татарча сөйләшү инде безнең. Ул инде теге аксиом шикелле. Әгәр дә алар ялгыш кына килеп урысча дәресләр инде, мин инде әйтәм, урысча аңламыйм бит мин. Әби син аңлыйсың бит, аңлыйсың диярләр. Инде юк аңламыйм. Аннан соң татарчага ялгыш күчкән булсалар өстеннән татарчага күчеп, үзләренең сорауларын бирәләр инде бергә инде. Кинолар караганда да, ризыклар пешергәндә дә бик яраталар, менә сәйдә булышырга ярата инде, менә камыр тирәсендә инде камыр ризыклар пешергәндә. Без нәрсә пешерәбез инде? Дошмак. Дошмак о. Дөрес әйдә. Шуңа кызу матур. Җәһәт әйдә. Әби, әнишәп менә дошмак дип атыйлар аны. Борынгыдан шулай килгән инде ул кызым. Борынгыдан шулай атый башлаганнар дошмак дип. Безнең якта гына дошмак диләр аны кызым. Бер якка карасаң, кайсы бер яктан бәрәңге шәңгәсе диләр. Кайсы бер якта бәрәңге пәрәмәче дип әйтәләр бугаяны, төрлечә атыйлар. Бәрәңге ризыгы бит татар халкы бик яратып кулланган кызым. Анасы сугыш вакытында бәрәңге бик күп шуны ачтан коткарган ризыгы ул балакаем. Шуңа күрә бездә татар халкында бәрәңгегә бик зур хөрмәт.
нинди генә ризыклар пешермибез. Менә безнең якта ул дошмак дип атала. Бүтән якта бәрәңге шәңгәсе дип атасалар да, син уйлыйсың инде ул дошмак икән. Аңладыңмы? Рәхмәт, әби, аңладым. Яра менә хәзер әйбәтләп җәйгән, сәйдә искиткеч булган бу. Киттек мә син чирак. Әби, камырны ярыймы ашарга? Беттеш, камыр ашыйсың моны син. Ярамый балакаем, ишең авыртыр. Менә хәзер әзрәктән пешә бит. Ашамаем балам, ашама. Әби, мин яңа шигырь өйрәндем. Кемнән шигырьне өйрәндең кызым? Муса Җәлилнең Я, сөйләп күрсәтәсең соң. Әйдә. куык турында. Әти миңа куык алып бирде. Мин курчагын тактым аңарга. Очып китте куык. Аның белән курчагым да очты һавага. Мискин курчак. Әгәр парашюты булган булса иде янында, парашюты белән сикереп кенә төшкән булыр иде алдыма. Менә киңәш формасында әйтәсем килә инде, менә шундай даваника дигәннәр качарга кирәк. Әби, бабай булып калыйк. Анакларның татарча сөйләшүе үгесе менә шушы әбиләрдән һәм бабайлардан тора. Аларның әби, бабай дип әйтүләре шундай йөрәккә май булып ята бит. Менә ишекне ачып җибәрәсең. Әбей дип килеп керәм сәйдәйме. Ой, анда инде бер органында калмый, бер калмый инде. Аны кочаклап аласың да инде. Сәйдә безнең җырчы бит әләйме, әкрен-генә җырларга, Беренче адымнарын ясый инде үзенчә. Син башта әйдә идер буе каеннарын җырларсың, яме? Елмаеп, карыйсың, чыгасың, кулларың белән матур тибрәп. Biz öğrendik seni değil mi? Şahitlerim cırlayız. Kabatla karıyız mı? Yılmaydı. Hem kullarına hatırladık. Безнең менә яныбызда Ләйлә дә утыра. Ләйлә дә бик кызык шәхес дип әйтсәк тә ярый. Шулай ук татар теле өчен, милли юнәлеш өчен җан атып йөри торган кыз. Әйдә үзеңнең белән таныштыр әле. Ләйлә менә монда алып килгәнсең кызыклы гына китаплар. Бу синең нинди шөгылең? Башта китапка хәтлек әти турында сүз килгән. Бер кызык әйбәт. Бер 5-6 ел элек Индир гәҗиттә чыкты инде статья, мәкалә Ләбиб Люронның икенче кызы бар дип. Әйтәм, аны кеше белмәгән мәллә. Мин булган, мин турында чыгарганнар инде. Ничек Ләйлә Люрондан сәр бирә икән. Менә ул да индир активизм белән шөгыльләнә. Татар телен яклап йөрүләрен язганнар инде. Менә шуңа күрә кеше белмәгән икән. Айсудан кала тагын бер кызы булган. Сөйләп йөрәти кешеләргә тагын бер кызым бар минем дип. Жолда йөреп кайттык Башкортстанның менә 4-5 районында. Шунда куягына килеп кирсәң дә сезнең кызларны беләбез дип торалар. Менә шунысы да теге рәхәт булып китә. Ләйлә Люрон, Айсул Люрон дип әйтәләр инде. Менә берсе шулай, берсе шулай. Аларны без социаль телләрдән дә карап барабыз, сезнекен дә карап барабыз дигәч, теге сез шуның әтисе дип әйтәләр, Айсулның әтисе, Ләйләнең әтисе бит әле дип әйтәләр инде. Киресенчә түгел. Ләйлә сезнең мәлу Ләйлә дип әйтмиләр. Ләйләнең әтисе, Айсулның әтисе дигән. Без инде анда сөйләп шуңа күрә без Ләйлә. Теге анда да бер теге бер миңа ярдәм булып бара. Танышканда менә кеше белән якынайыр өчен бик җайлы менә шунда кирип китәрсен. Булар мине беләме, алар аңлатканча, күрешкәнчә, телевизордан күреп кенә белә торганнар дип барасың. Ә монда инде синең гаиләңне, гаилә гызаларыңны белеп торалар, балаларың белеп торалар. Һәм шунда инде сөйләгәндә дә җайлы. Мисал итеп китеп сөйлим, татар телен сөйләгәндә дә инде әйтик балалар бакчасына без аны Ләйлә белән Айсулны илттек. Безнең якында гына каршы якта гына 2 март астыктарышынан. Балалар бакчасы бик җук, русчарак. Һәм шундан да әле безгә әйтәләр балаларыгыз bir тамчы русча сүз белми, киресенчә русча белмиләр. Өйрәтегез диләр безгә. Без әйтәбез латна дидек тә инде. Шуның белән бетәтри, булар белән татарча сөйләштек без. Русча сөйләшергә кушалар инде. Идея русча сөйләшегез диләр. Без хәзер бит инде кире татарча сөйләшегез дип баралар хәзер инде. Бу китаплар һәм значокларны сөйләс килгән минем теге җыя торган шундый әйберем бар. Әтидән килде бугай инде. Гадәтемә мин кичкенә китаплар җыям. Менә татар
шагыйрьләре, татар язучылары китапларын һәм әлбәттә нинди булса да бик сирәк булган китаплар, менә Фойд Тактышның менә мондый китабы бар. Ул шундый архивный инде. Һәм әлбәттә мин значоклар җыям. Мин значокларны җыярга шундый авыр икән ул име, чөнки татар телендә ул значоклар юк. Менә Муса Җәлилне табасың име? Сирәк әйе, Муса Җәлил менә. Ул язылганы бар. Татарчасын табырга бик авыр. Менә мин татарчасын таптым, монда Җәлил дип язылган Җ хәрфе белән. Һәм Тукайда бар, мәсәлән, Тукайымда Г дип язылган, димәк бу Габдулла Тукай. Бу мәсәлән бу значокны дип әйтгәндә миңа калса күпләп чыгарып һәрбер татар баласына бүләк итеп чыгарга кирәк. Габдулла Тукайны. Шуннан да бер кайдыр кибергә. Топ. Менә шундый коллекцияләр, анысы мин әле үзем статуэткалар җыям. Анда да минем коллекциядә татар статуэткасы бар. Сезнең нәселегезнең шәҗәрәсе тарихы бик кызык дип әйтәләр. Менә мин быел име, Аллага шөкер, үзебезнең нәселнең шәҗәрәсен ясата алдым. Аллага шөкер. Үзем менә түгел инде күп марада шундый архив белән шөгыльләнүче Фәрит Вәлиев дигән әфәнде бик яхшы булышты миңа. Үзенең архивлары белән инде эшләш. Аннан соң үземнең күпме туганнарымны шалтыратып, күптән шалтыратмаган чыбыгычы туганнарга шалтыратып, аларның хәлләрен белергә туры килде. Шаккатып менә шундый зур буын безнең стенада хәзер минем шәҗәрәм, ул инде Нуриханныкы да, Фәридәнеке дә, һәм Сәйдәнеке дә. Шушы шәҗәрә барлыкка килде, Аллага шөкер. Бу безнең шәҗәрә, әни ягыннан, әби ягыннан. Менә монда без Фәридә, Сәйдә һәм мин Нурихан. Монда 12 бабай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айсылу, әйтәле, нинди дә булса бер тәкъдимең бармы? Син үз тәҗрибәңнән чыгып тамашачыларга татар телен өйрәтү өчен нинди алымнар кулландың? Беренчедән, милли үзаң булырга тиеш үзеңдә. Хәтта менә син туган телеңне белмәсәң дә, чөнки ата-аналар арасында, менә минем яшьтәшләр арасында туган телләрен белмәгән әниләр, әтиләр дә булырга мөмкин, шулай бит. Ләкин аларда теләк булырга тиеш, балам белсен. Менә шушы теләк булырга тиеш беренчедән. Һәм менә шушы теләк булган очракта инде татар җавында татар телен белгән балалар тәрбияләп була. Бар шундый әтиәниләр туган телләрен бик яхшы беләләр. Балаларында туган телгә мәхәббәтне тәрбияләмиләр, күрәләтә. Менә шунысы бик аяныч бит аның. Шуңа күрә беренче чиратта менә шу милли үзаң булырга тиеш әтиәнидә, яни кешеләрдә инде. Менә шул очракта татар баласын тәрбияли ул. Иң зур мирас, бүтін мираслардан да ең зурысы. Біздің тіл мәселесі, туған тіл деген сөз. Сен әнең тілінде сөйлешесің екен, сенің балаларың сенің де шулай сенің тілде сөйлеше екен. Бұл енді бик көркеміш, бұл динік яқтан қарағанда да бұл сенің келешегің ижмаққа ілегесің деген сөз. Сен әгер де сенің балаң өз тілінде сөйлешмей екен, міне шуңа күрә кешеләргә бик күп уйланырга мөмкинлек бар. Кайбер кешеләр инде безнең шул әбиләр, бабайлар әйтә, безнең телебез бик авыр бит, менә балалар русча сөйләшә инде. Телебез авыр, без аларны өйрәтергә, шуңа күрә без үзебезчә аларга ярып сукалыйбыз инде диләр. Менә бу бик зур ялгыш. Аларны көн сайын өйрәтергә кирәк, көн сайын әйтеп тора кирәк. Менә Нурихан карап тора, әле минем күземә. Аларны гел өйрәтеп тора кирәк, сөйләсендә бөтенесендә. Гел өйрәтеп тора кирәк. Шулай бит. Аннан соң алар рәхмәт әйтә. Безнең беләбез, аралашабыз, бик күп менә безнең үзебезнең милләттәш кешеләребез арасында да шундай соңыннан бик күп сөйләшкән кешеләр булды. Безнең язучыларыбыз арасында да элекел русча укып, русча сөйләшкән язучыларыбыз, мәсәлән, Рафаил абый Тохватуллин шул. Рафаил Мустафин безнең сәясәтче Фәрит Мөхәммәтшин шундыйлардан алар үзләре дә әйтә, без моңарчы русча сөйләштек, хәзер без татарча сөйләшәм, камил сөйләшергә тырышабыз. Андый кешеләр киресенчә менә безнең Фәрит Фуат Хәмидуллин дигән журналист бар иде. Ул киресенчә татар сүзләре кыстырып сөйләшәдер. Biz әле үзебезнең татарча шәп сөйләшәбез дип йөргән кешеләр арада шундый сүзләр кыстырып җибәрәбез, ялгыш гел рус сүзләре дип әйтгәндә. Бу бер вакытны почта дип сөйләшәбез. Ул үзгә әйтә, элемтә бүлеге дип җибәрде, бөтенебез җыгылдык без. Анда Зөфәт абыйлар да бар, шагыйрь Нияз Акмаллар да бар инде. Бу элемтә бүлеге дип чиста татарча сөйләшә тагында инде. Менә үзебез сокланып та куйдык, шулай кешенең теләге бар, өйрәнде. Һәм өйрәнде дә менә шул өйрәнүчләр булганда әйбәт.
Сезгә кызыклы әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне бүген Айсылу Лиран һәм аның тату, дус, милли гаиләсе белән таныштырдык. Әлеге тапшыру Татарстан рәисе каршындагы татар теле һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән төшерелде. Туган телен хөрмәт итмәгәннәр үз халкында хөрмәт итми дигән гыйбарәне безгә карата кулланмасалар иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.